بسم الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. Барша ғаламларын yoqtan бар қылып, тәрбиелеп, ризықландырып тұрушы, идара етуші, өзіміздің иләһімізге, өзіміздің Раббымызға, өзіміздің ғибадат қыла тұрған затымызға баршадан мақтаулар. Біз аны мақтаймыз, зурлаймыз, биіклейміз, барша ғибадатларыбызны оңынабыз, қылабыз. Һәм Аллаһтан сұрайбыз ғафу итүне, Алла Тәала истигфарлар қылабыз, аңа тәубәләр китерәбез, өзебезнең кимчелекләребездән, өзебезнең хаталарыбыздан. Гаршә адәм баласы ул гынахсыз тора алмый, һәр вакыттан килеп чыга кимчелек, һәр вакытта килеп чыганнан хаталар. Һәм шуңа да без Аллаһка ялварабыз. Аллаһтан сорыйбыз, Аллаһ Тәала безне гафу кылсын, кичерсен. Һәм кимсе инде кичерә ала, агар да безне Аллаһ Тәала гафу кылмаса. Һәм үзебезнең начар эшләребездән, начар ниятләребездән Аллаһка сыгынабыз. Һәм билик шуны, агар да Аллаһ Тәала берсен хак юлга, туры юлга күндерсә, аны беркем адаштыра алмас. Ә кемне адаштырса, аны беркем hiç bir kimde hak yola turula күндерә алмас. Бу безгә күрсәтә, без үзебезнең йөрәкләребезне бәйләргә тиеш без Аллаһ Тәала белән. Һәм шуны беләбез. Агар да Аллаһ Тәала синең йөрәгеңне иркен кылмаса, йөрәгеңә иман кертмәсә, аны башкасы беркем дә эшли алмый. Шуңа да Аллаһ Тәаләгә ашкын, Аллаһ Тәаләгә юнәл, Аллаһ Тәаләдән сора, Аллаһ Тәала сине файдалы гыйлем белән, ныклы иман белән сугарсын. Һәм шәһәт бирәм шунлыкта гыйбадәт кылырдай лайыклы зат юк, мәр Аллаһ үзе генә. Һәм шәһәт бирәм шунлыкта Мухаммад ул Аллаһ Тәаләнең пәйгамбәре, аның илчесе, аның кулы. Һәм сорыйбыз Аллаһ Тәаләдән, Аллаһ Тәалә үзенең пәйгамбәренә, үзенең расулына, яраткан кулына үзенең салаватын, сәламнарын әйтсен. Һәм шулай Аллаһ Тәаләдән сорыйбыз, Аллаһ Тәалә үзенең салаватларын һәм сәламнарын әйтсен пәйгамбәребезнең гаиләсенә, аның сахабаларына һәм аның сөннәтенә күркәм рәвештә йөрүчеләргә. Белгәнебезчә, кардәшләр, без әлеге вакытта Шабан аенда һәм менә санаулы көннәр килде, үзебез сагынып, көтеп ала торган аебыз. Ул инде Рамазан ае. Әлбәттә, без аны сагынабыз һәм көтеп каршы алабыз. Ничек аны сагынмаска мөмкин? Чөнки Аллаһ Тәала үзенең аятларында һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям үзенең сөннәтендә Рамазан аеның күркәмлеген, дәрәҗәлеген, өстенлеген бәян кылды. Һәм Аллаһ Тәала аны башка айлардан аерып чыгарып өстен кылды. Һәм Аллаһ Тәаланы яраткач, әлбәттә без дә яратабыз. Аллаһ Тәаланы башка айлардан өстен куйгач, әлбәттә без дә аны шулай ук башка айларга караганда өстен куябыз. Билик, менә Рамазан аеның көтеп алу, аның өчен шатлану инде бу иманнан. Бу иманның галәмәтеннән. Аллаһ Тәала әйтә: "Ва иза ма унзилат суратун фаминхум ман якулу айюкум задатху хади имана. Фамма аллазина аману фазадатхум имана ва хум ястабширун." Агар да сура иңсә, Аллаһтан аятлар иңсә, мунафиклар бер-берсенә әйтә: "Менә сура иңде, менә Мухаммад монда аят укыды. Кайсыгызның иманы артты шуның белән? Нинди файда булды бу аяттан? Нинди файда чыкты инде моннан?" Шайтыр балар бер-берсенә әйтәләр, бер-берсенә шундый сүзләрне әйтешәләр. Әмма иман китерүчеләрнең иманнары арта. Яңа аятлар иңү белән, яңа сүрәләр уку белән, гыйлемне ишетү белән мөэминнәрнең, иман китерүчеләрнең иманнары арта һәм алар шатланалар. Менә Аллаһ ягыннан һәрбер рәхмәтлек, фазиләтлек мөэминнәргә ирешә икән. Әлбәттә, алар аңа шатланалар һәм иманнары шуның белән арта. Һәм шу айның зур максатларыннан булып тора тақвалы булулыкка. Ничек Аллаһ Тәала әйтә: "Я юхаллазина аману кутиба алейкумус-сияму кама кутиба алаллазина мин qablikum лааллакум таттакун." Эй иман китерүче бәндәләр, чынлыкта сезгә ураза фарыз булып язылып куелды.
Рамазан айында ураза тоту сезгә фарыз булып язылып куелды. Ничек сезләргә хәтле булган кавымнарга ураза фарыз булган шикелле. Бәлкем сез тақвалы булырсыз. Бәлкем сезнең иманнарыгыз артыр. Бәлкем сез иманнарыгыз көчәеп китәр. Һәм Аллаһтан катырак куркырсыз. Рамазан айында булган ураза хакында агар укысак, аның фазиләтен, аның өстенлеген, әлбәттә бик күп. Бик күп өстенлекләре бар. Бик күп фазиләтләре бар. Ләкин шуларның бер хадисенә карап китик әле. Һәм шундый кебек хадисләрне карап китү әлбәттә мөселман кешегә файда бар, искә төшерү бар. Шу хадисләрне ишетеп, шу аятларны укып, инде мөселман кешедә һаман да сагыну арта, ярату арта, ашкыну арта. Һәм бу хадисне Тирмизи үзенең Сөннәт җыентыгында китерә. Бу хадисне Абу Хурайра радиллаһу анху тапшыра. Һәм Шейх Албани рахмуллаһ Сахил Җами китабында Сөннәт җыентыгында бу хадисне яхшы дип әйтә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Иза кана аввалу лейлатин мин шаһр Рамадан, суфиятиш шаятуну ва маратул җин." Агар да Рамазан айының беренче төне килеп җитсә, шайтаннар һәм бузыклык кылып йөрүче җиннәр алар шылбырга утырталар. Рамазан айының беренче төне килеп җитә икән, менә таравих укырга дигән хәбәр ирешкәч, бу инде хәбәр кайчан бирелә? Кайчан Шабан айы тәмамланып, 29-да яки 30-нчы көнендә Шабан айы тәмамлана ахшамнан соң. Һәм ахшам намаздан соң беренче төн була Рамазан айының. Һәм инде без башаларыбыз да инде пәйгамбәр сүннәтенә ияргән хәлдә таравих намазларын укый башлыйбыз. Нашы төн кирү белән шайтаннар бугауга утыртыла. Ва гулликат абабу җаханнами ва гулликат абабу нари фалам юфтаху минха баб. Җаханнам ишекләре, капкалары ябыла. Аларның берсе дә ачылмый. Яни җаханнамның барча ишекләре дә ябыла һәм алар ачылмый. Ва футихат абабул җаннати фалам юграк минха баб. Һәм җәннәт ишекләре ачыла һәм аларның берсе дә ябылмый. Ва юнадил мунадин. Һәм Аллаһ тарафыннан тавыш килә. Икенче рәвәттә китерелә, Аллаһ Таала һәрбер кешегә бер фәрештәне йөкли, һәм ул фәрештә әйтә ул кешегә карап: "Я багиял хайри акбил, я багия шарри аксир, ва лиллаһи утақау минан нари, ва залика куллу лейла." Һәм әйтә шушы фәрештә: "Эй хәерлеккә ашкынучы, эй хәерлекләрне теләүче, менә сиңа фурсат килде, әйдә изгелек эшлә, әйдә тырыш." Һәм әйтә: "Эй гөнаһларны эшләүче, эй гөнаһларда дәвамлы булучы, эй гөнаһларны теләүче, тукта, бу инде сиңа фурсат, тукта шушы гөнаһлардан." Менә фәрештә көн сайын шушы сүзне әйтә. Һәм Аллаһ төн сайын җәһәннәм утыннан бер төркем кешене җәһәннәм утыннан коткара. Төн сайын, менә көн сайын күз алдына китерик, Рамазан айында беренче төненнән башлап Аллаһ Таала кешеләрне җәһәннәмнән коткара. Төркем мөмин мөселманнарны җәһәннәмнән азат итә. Һәм агар да бу хадискә без карасак, үзебезгә бик күп файдалар алабыз. Шулардан Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, агар да Рамазан айының беренче төне кирсә, бу күрсәтеп тора Рамазан айы тулысы белән ул хәерлектә. Беренче төненнән үк башлана хәерлекләр, бәрәкәтләр. Бәрәкәт ишекләре ачыла, хәерлекләр ишекләре ачыла. Һәм беренче төненнән үк инде шайтаннар бугауга утыртыла, җәһәннәм ишекләре ябыла һәм җәннәт ишекләре ачыла. Һәм шайтыр без белдек, беренче төннән үк шайтаннар бугауга утыртыла, шылбырларга утыртыла. Башка айлардагы шикелле алар кешегә тәэсир итә ала алмыйлар. Ләкин әлбәттә бу аны аңлатмый. Гомумән инде кеше иркә чыгара тиеш, Рамазан ае җиткәч, булды миңа шайтан вәсвәсә кыла алмый, иркенә бирсәң була. Юк, әлбәттә ул аны аңлатмый. Кеше һәр вакытта да Аллаһ Таалага сыгынырга тиеш, аңа ялварырга тиеш, сыгынуны, яклауны кылырга тиеш. Һәм шулай ук шайтанга иярә торган барча сәбәпләрдән тыелырга тиеш. Шайтыр бул үзен тәрбияли, шушы күркәм айда үзен гадәтләндерә, шайтанга буйсынмаска, аңа иярмәскә.
Чөнки Рамазан аының бит максаты да шушы: ләалләкум таттакун. Бәлкем сез тақвалы булырсыз. Бәлкем сез инде гынаһлардан тыелып, изгелекләрне эшләүчеләрдән булырсыз. Менә шушы инде Рамазан аының барча максаты. Әйткәнебезчә, шушы сүзләрне ишетеп, шайтан бугага утыртылгач, инде булды иркенлеккә чыгам, миңа тәэсир итми һәр шайтан. Алай түгел. Бәлкем бу хадис аңлата шуны: әйе, шайтан көчсезләнә. Әйе, башка айлардагы шикелле ул сиңа һөҗүм итә алмый. Ул сиңа шул хәле күп итеп вәсвәсә кыла алмый. Ләкин тулысы белән синнән айыра дигәнне аңлатмый. Аны үзебез дә сизәбез. Рамазан аенда җиткәч, ниндер җиңеллек хис итәбез. Изгелек кылырга шул хәле җиңел, гынаһлардан тыелу шул хәле җиңел. Әмма әйткәнебезчә, саклануны һәр вакытта дәвам итү кирәк. Шайтаннан саклануны һәр вакытта дәвамлы булу кирәк. Хәтта шайтан шушы зур хәерлектән безне мәхрүм итмәсен өчен. Һәм шулай бу хадистә китерелә: җәһәннәм ишекләре ябыла һәм җәннәт ишекләре ачыла. Җәннәтнең барча ишекләре ачыла. Җәһәннәм ишекләре ябыла, бу аңлашыла, чөнки кеше шушы Рамазан аенда курка гынаһлар кылырга һәм гынаһлардан тыела башлый. Җәһәннәмгә илтә торган эшләрдән тыела, гынаһларны калдыра. Шайтыр бу үзенә ишекләрне җавап куя, җәһәннәмгә керә торган сәбәпләрне эшләми торган була. Җәннәт ишекләре ачыла, бу кеше, ураза тотучы кеше, тулысы белән изгелеккә чума. Көннәрендә ураза, төннәрендә төнге намазлары, таравихлар, Аллаһны искә төшерүләр, садака бирүләр, башка изгелекләр эшләүдә. Шайтыр бу үзенә төрле җәннәт ишекләре ача. Җәннәт ишекләре алар берничә бихисап. Әти-әниләр аркылы керә торган ишек бар. Хәтта менә сәләфләребез елый торган булганнар, кайчан аларның әти-әниләре вафат булгач, соралгач, ни эшләпсез шулай елыйсыз һәм әйтәләр иде: җәннәткә керә торган бер ишегебез бикләнде дип. Чынлап та җәннәткә кертә торган ишекләр алар бихисап. Ул әти-әни аркылы да син керә аласың җәннәткә. Ул намаз аркылы да син керә аласың җәннәткә. Шулай хатын-кыз да үзенең ире аркылы керә ала җәннәткә. Хәтта аңа әйтәчәкләр: әгәр дә ире вафат булып, һәм ире үзенең хаттан риза булса, аңа әйтеләчәк ул хатын-кызга: теләсә нинди ишектән керә аласың, кер, теләсә нинди ишектән җәннәткә. Һәм шулай ук ураза хакында да Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям аерым хадисендә әйтә: җәннәттә бер ишек бар, Райян дип атала, анда фақат ураза тотучылар керә. Инде менә кеше ураза кергәч, тырыша ул шушы барча ишекләрне кулланырга. Шушы изгелекләрне кулланырга, хәтта җәннәткә барча ишекләрдән керү өчен. Һәм шушы айдан үзебезгә файданы тулысынча алу йөзеннән аның бар бик күркәм яхшы сәбәпләре. Һәм шу сәбәпләрдән әгәр дә инде кеше инде Рамазан ае кергәнче үк үзенә сүз әйтеп куйса, үзе белән алдан ук сөйләшеп куйса, эй бәндә, эй Аллаһның кулы, менә син керәсең Аллаһның иң күркәм аена, рәхмәт аена, җәһәннәмнән котыла торган айга, җәннәткә кертә торган айга, Аллаһның рәхмәтенә ирешә торган айга. Шулай булгач, ашкын син изгелеккә һәм тыел син гынаһтан. Һәм үзең белән шулай сөйләшү кирәк, һәм үзеңә әз-мәз булса да планнар куру кирәк. Үзеңә сүзләр әйтеп куй. Менә Рамазан ае керү белән менә шу хәле сүрәләр, шу хәле аятлар укый башлаячакмын. Сөннәт намазларын, нәфил намазларын укыячакмын, сызып язып куясың. Һәм шулай ук кешеләргә, мохтаҗларга садака бирәм. Әзме күпме гыйлем алырга тырышам, ярдәмче булырга һәм инде Аллаһ Тәгаләнең юлында көчемне кулланырга дип, шайтыр үзең белән сөйләшеп куй. Үзеңә алдан ук планнарыңны курып куй, сызып куй. Анас үзеңә сызып язып куйгач, син үзеңә шайтырып бер китеп куйсаң, искә төшергән сайын инде син анчысың, шушы изгелекләргә тотына торган буласың. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: һәр бер төнне Аллаһ Тәгалә җәһәннәмнән кешеләрне азат итә. Һәр бер төнне күз алдына китерик, Рамазан аеның һәр бер төнендә
Allah Teala күпмедер өлешне мөмин мусламаннарны, ураза тотучыларны җәһәннәмнән азат итә. Бу төркем кеше җәһәннәмгә кирмәячәкләр. Булар җәһәннәмнән азат дигән Аллаһның сүзе төшә. Әллә бу Аллаһның зур нимәте түгелме безгә карата? Әллә шушы хәбәрләрне ишетеп, Рамазан аен куллану кирәк түгелме җитдилек белән? Һәм ни хәсрәт шул кешегә, әгәр дә кеше мәхрүм калса, шушы Рамазанның бәрәкәтеннән. Һәм моңа да күрсәтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның хадисе. Ничек бу хадисне Шейх Албани рахмуллаһ Сахih Таргиб китабында Хасан Сахih дип әйтә, һәм шулай Мубил әл-Вадии рахмуллаһ шулай мухаддис, ул да бу хадис хакында әйтә. Бу хадис яхшы ди, ләкин аның дәрәҗәсе белән башка хадисларга карап сахих хадис дип әйтә. Бу хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер вакытны минбарга менгәндә 3 тапкыр әйтә амин, амин, амин дип. Икенче бер риятендә килә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям минбарга менгәндә һәр баскычында әйтә. Бер баскычка менә амин, икенче баскычка менә амин дип әйтә. Белгәнемчә Пәйгамбәрбезнең 3 баскычлы минбар булган. Сахабалар бу сүзләрне ишеткәч, Пәйгамбәрбездән сорадылар: "Я Расулуллаһ, ни өчен син 3 тапкыр амин дип әйттең?" Һәм шуннан соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: 3 төрле хәлне. Шуның берсенә искә төшерәбез. Миңа жаңа Җибрил килде һәм әйтте: "Эй Аллаһның илчесе, әгәр дә бер кеше Рамазан аена ирешеп тә, аны гынахлары гафу ителмәсә, инде ул кеше җәһәннәмгә керсен. Инде Аллаһ Тәгаләне ераклаштырсын." Амин дип әйт. Шулай дип әйтте Җибрил. Һәм шуңа Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте амин дип. Менә бу хадис әлбәттә карашып бик каты куркыта. Рамазан айы җитеп тә, шундый күркәм, хәерле ай җитеп тә, аның гынахлары гафу ителмәсә, сорау бирелә: кайчан соң аның тагы башка урыннарда, башка вакытларда аның гынахлары гафу ителергә мөмкин? Кайчан тагы гафу ителергә мөмкин аның гынахлары? Әгәр шундый хәерле күркәм, әҗер саваплар белән тулган айда, әгәр дә аның гынахлары да гафу ителмәсә, әгәр дә шушы айда да ул җәһәннәмнән котылмаса, кайчан соң нинди айда ул җәһәннәмнән котыла ала? Һәм шулай та бер хадисендә китерелә, бу хадисне инде Имам Тирмизи рахмаллаһ тапшыра үзенең Сүнә җыентыгында, һәм әйтә Шейх Албани рахмаллаһ бу хасан сахih дип әйтә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, шулай бу хадистә дә Пәйгамбәрбез 3 төрле кешене искә төшерә, шуларның берсенә искә төшерәбез. Халак булсын ир кеше, халак булсын юкка чыксын, хәсрәттә булсын ул кеше. Әгәр дә Рамазан җитеп тә, ул кире бурыла, аның гынахлары гафу ителгәнче. Ягъни Рамазан айы җитеп тә аның гынахлары гафу ителмәй. Ул кире бурыла, ягъни артка чигенә. Ягъни шушы Рамазан айын кулланмый. Рамазан айын җәннәткә кертерлек итеп үзен әзерләми. Үзен җәннәткә кертүче итеп тотмый ул аны Рамазан айын. Һәм шулай хадис ахырында, без укый торган хадис ахырында Аллаһ Тәгалә үзенең тарафыннан әйтә һәр бер кешегә: "Эй хәерлеккә ашкынучы кеше, хәерлеккә ашкын. Эй гынахлар эшләүче кеше, тукта инде, тукта, җитте сиңа." Бу сүзләрне әйтүче Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең сүзеннән, үзенең уйлап тапкан фикерен берсен дә әйтми. Бүтән Пәйгамбәрбезнең әйткән сүзе ул Аллаһ Тәгаләнең әйткән сүзе. Һәм без аңа тулысы белән ышанабыз. Һәм бу хадисне ишеткәч, без ничек моны кабул итәргә тиешбез? Син күз алына китер. Рамазан айы кергәч, Рамазанның беренче төнендә үк фәрештә сиңа әйтә. Фәрештә сиңа әйтә шушы сүзләрне. Син моны бел, син моны йөрәң белән ышан, син бой бергә. Күз алына китер. Шушы хәлне фәрештә сиңа һәр төнне әйтә. Эй хәерлеккә ашкынучы, хәерлеккә ашкын, йоклама, кирәкмәгән әйбер бергә вакытын уздырма, хәерлеккә ашкын, изгелеккә ашкын. Әгәр дә кеше гынахлы булса, ул сиңа әйтә: "Тукта инде гынахтан, эшләмә" дип ул сине үгетли. Менә без моңа ышанабыз. Һәм моны күз алына китергә тиешсең. Әгәр дә син шушы хәлне күз алына китерсәң, инде әлбәттә сиңа җиңелрәк була хәерлеккә омтылуга һәм мине начарлыктан чиркануда. Элхамдулиллаһи раббил аламин, ва ла акибату лил муттақин, ва ла удвана илля алал залимин. Ва саллаллаһу аля набийина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи аҗмаин. Менә Пәйгамбәрбезнең соңгы җөмләләрен тагы игътибар итик әле. Бу хадистә без күрәбез,
Жан ике төрле икән. Берсе инде ул хәерлеккә ашкынучы, икенчесе инде ул начарлыкка ашкынучы. Һәм ике төренә дә фәрештә мөрәҗәгать кыла. Эй хәерлеккә ашкынучы, хәерлеккә ашкын. Шайтыр без үзебезне хисап кылыйк, үзебезгә карыйк. Үзебезне хисап кылмасак, безне беркем дә хисап кыла алмый. Үзебезне тикшермәсәк, үзебезне төзәтмәсәк, безне беркем дә төзәтә алмый. Шайтыр үзебезгә сорау бирик, үзеңне тикшер. Син нәрсә телисең бу дөнья тормышында? Син хәерлеккә ашкынучы кешеме, әллә гынаһка батучы кешеме, әллә гынаһны яратып гынаһка ашкынучы кешеме? Агар да үзеңне табасың икән, син хәерлеккә ашкынасың, син җәннәткә ирешмәкче буласың, син барча гынаһлардан аерыласың. Бел, бу инде сиңа карата Аллаһның зур ниъмәте. Ул шул хәле зур ниъмәт, хәтта без аны аңлап бетерә алмыйбыз. Төгәл аның мәгънәсен төшенеп тә бетә алмыйбыз. Ләкин бел, Аллаһның рәхмәте сиңа төшкән, Аллаһның тәүфигы сиңа төшкән. Шулай булгач, Аллаһ Тәгаләгә шөкер итүчеләрдән бул. Ничек Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ин шакартум ла азиданнакум, ва ин кафартум фа инна азаби лашадид." Агар да сез минем биргән ниъмәтләремә шөкер итсәгез, чынлыктан мин сезнең ниъмәтләрегезне арттырачакмын. Агар да ниъмәтемә шөкер итмәсәгез, белегез, минем газабым бик көчле. Менә син ирештең Рамазан аена. Бу зур ниъмәт, бик зур ниъмәт. Әлхәмдүлилләһ, син ураза тотучы, син намаз укучы, бу зур ниъмәт, бик зур ниъмәт. Шуның өчен бу ниъмәтне син куллан. Аллаһка шөкерле бул, арттыр бу ниъмәтеңне. Таравих намазларында булсынмы? Ул ураза тотканда, гынаһлардан арынган хәлдә, буш сүздән, гыйбәттән арынган хәлдә, Аллаһны күп искә төшергән хәлдә уразаны иң күркәм хәлендә тот. Менә шул вакытта син шөкерле була торган буласың. Әмма агар да хәерле рәвештә үткәрмәсәң бу Рамазан аен, Рамазанга ирешеп тә Рамазан аен Аллаһ теләгәнчә кулланмасаң, менә син күферлек китерүче. Һәм бел, син күферлек китерүче булгач, бел, Аллаһның газабы бик көчле. Һәм күз алдына китер, күпме кеше теләде шу Рамазан аена ирешергә. Тыелныңна без ул кардәшләр белән бергә без уразалар тоттык, ләкин шушы кардәшләребез арабызда алар юк. Аның өстәвенә кара, җир өстенә күпме кеше күпә көндез Рамазан аенда ашап йөриләр. Күпә көндез Рамазан аенда гынаһлар кылып йөриләр. Әллә бу сиңа күрсәтмиме, ничек сиңа Аллаһның рәхмәте сиңа төшкән? Ничек Аллаһның һидаяте синең йөрәгеңә май булып, күркәм иттереп, нур булып киреп урнашкан? Әллә Аллаһ Тәгаләгә шөкер итү кирәк түгелме? Әллә моңа шатланып кирәк түгелме? Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кул би фадлиллаһи ва би рахматихи фа бизалика фальяфраху ва хайру мимма яҗмаун." Әйт, ey Аллаһның elçisi, бу бит Аллаһның фазилаты һәм аның рәхмәте. Шуның өчен, Аллаһның рәхмәте өчен, Аллаһның фазилаты өчен шатланыгыз. Аллаһның рәхмәте һәм Аллаһның фазилаты ничек тәфсир китапларында китерелә? Ул Коръән, ул туры юл, ул синең дингә керүең. Фазилат ул Аллаһның Коръәне, Аллаһтан килгән вахилар. Ә син дингә керүең, изгелекләр кылың, бу Аллаһның сиңа рәхмәте төшкән. Һәм менә Аллаһның фазилаты, Аллаһның рәхмәте сиңа төшкәнгә шатлан, син Аллаһка шөкерле бул. Һәм бел, нәрсә гынаһлы кешеләр җыялар? Мал-мөлкәт җыялар, акча җыялар, тегендә шабалар, монда шабалар, шушы дөнья сәбәпле уразаларында калдыралар, намазларында калдыралар, һәм нидер байлык җыялар. Бел, Аллаһның рәхмәте һәм Аллаһның фазилаты сиңа төшүе күпкә мәртәбә хәерлерәк. Алар нәрсә җыялар? Туктаусыз нәрсәдер җыялар. Менә алар җыган әйбергә караганда Аллаһның рәхмәтендә булуың, Аллаһның фазилатында булуың, әлбәттә бу күпкә мәртәбә хәерлерәк. Һәм шулай итеп Аллаһның рәхмәтенә ирешкәч, инде Аллаһтан сора, Аллаһ Тәгалә сине ныгытсын. Һәр вакытта Аллаһтан сора: "Я мукаллибал кулуб, саббит калби аля диник", и Раббым, син бит йөрәкләрне үзгәртүче, ныгыт безнең йөрәкләребезне үзенең динеңдә. Раббана ла тузигh кулубана бада из хадайтана ва һаб лана мин ладунка рахма. И Раббым, безне хак юлга, туры юлга күндергәннән соң безнең йөрәкләребезне кире авыштырма, кире бурып җибәрмә, кире гынаһларга кертеп җибәрмә. Менә шундый кебек дугаларны кылу кирәк. Һәм шушы ниъмәттә басып калуны Аллаһтан сорау кирәк. Шулай итеп агар да үзеңне шундый хәерлектә тапкач, ялкаламма. Бигрәк тә агар да күрәсең икән, монда бер хәерлек бар, монда бер хәерлек бар. Сиңа киңәш биргәннәр икән инде бер хәерлеккә, яки сиңа йөрәгеңә кергән икән инде бер хәерлек, бер изелекне эшләргә, син артка чигенмә, аны калдырма, аннан соңга калдырма. Бәлкем бу шайтанның бер зур коралы. Ул шайтырып кешегә
Вәсвәсә кылып әйтә, ярар иртәгә эшләрсең, ярар икенче елга эшләрсең, ярар инде бу ел шулай үтеп китә инде, ярар икенче елга ныгытып әзерләнеп керсең Рамазан аена, аннан соң инде яхшы итеп тотарсың. Юк, алданма. Юк, алданма бу шайтанның вәсвәсәләренә. Бәлки инде агар да алдансаң, мөмкиндер сиңа бу Рамазан ае гомумән сиңа килмәс. Мөмкин бу Рамазан синең соңгы Рамазан булышы мөмкин. Шуның өчен инде җитди булы һәм инде тырышыйк Аллаһның шушы хәерле аенда. Һәм агар да син үзеңне тикшергәннән соң күрәсең икән үзеңне начарлыкка чакыручы буларак, гынаһларга авышчы буларак үзеңне күрәсең икән. Ничек бу хадистә килә? Фәрештә сиңа әйтә: "Эй начарлыкка авышучы кеше, туктал инде. Туктал инде шушы гынаһларыңнан." Инде әлбәттә мондый кешеләргә зур фурсат булып тора Рамазан ае. Ошо Рамазан ае бик зур фурсат булып тора андый кешеләргә. Ул үзен тәрбия кыла. Моның шул ниндер гынаһларын аерыла алмыйча йөрде. Ләкин Рамазан ае җиткәч, инде шайтаннар бугауга утыртылгач, инде сиңа Аллаһтан ярдәм дә килә. Ярдәм килә. Бу шайтаннарны бугауга утыртылу, бу Аллаһ ягыннан сиңа ярдәм. Менә җиңелрәк сиңа гынаһтан аерылу өчен, җиңелрәк Аллаһ юлына ныгытып басу өчен Аллаһтан зур ярдәм сиңа. Шулай булгач, бу Аллаһның ярдәмен кабул ит һәм инде гынаһларны аерыла торган бул. Һәм бил шуны, һәм ураза тутучы кеше белә моны. Ничек сахих хадистә килә, Бухари сүннәт җинтыгында китерелә, Абу Хурайра радиллаһу анһу тапшыра, шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: ураза тутучы кеше әгәр дә ялганнан һәм ялган белән гамәл кылудан калдырмый икән, ягъни бу хадистә китерелә бер мисал гына, гынаһка бер мисал китерелә. Инде ул ялган һәм ялган белән гамәл кылу. Бушлы сүзләр, ялганнар, башка төр гынаһлар. Ураза тоткан кешедә агар да кеше шушы кабахат эшләрдән, гынаһлы эшләрдән тукталмый икән, чынлыкта Аллаһ Тәгаләнең бер ни хаҗәте юк ул кешенең аш торуыннан. Ашамыйча һәм эчмичә торудан Аллаһ Тәгаләнең аңа бер ни хаҗәте юк. Ягъни аның уразасын Аллаһ Тәгалә кабул итми. Шулай ук Абу Хурайра радиллаһу анһу тапшыра бер хадис, бу хадис Ан-Насаи үзенең сүннәт җинтыгында китерә, Шейх Әл-Вадии аны хасан дип әйтә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: мөмкиндер кайбер ураза тутучы кешенең уразасы фақат аш туругынадыр. Аш туругына булышы мөмкин. Һәм шулай ук төннәрендә намаз укучы кеше кайберләрендә ул фақат йокламыйча төнне шоуда булышы мөмкин. Әйе, агар да кеше ураза тотканда гынаһлардан аерылмый икән, Аллаһ шудан һәм гайбәтләрдән, шундый гынаһлардан аерылмый икән, әлбәттә аның уразасы Аллаһ каршында аш туругына булып тора. Һәм шулай төнге намазларында агар да дөрес ният белән басмый икән, риялык белән һәм башка гынаһлар белән бутап яки йөрәге белән намазда булмыйча, шулай итеп намазларын укыган очракта да инде Аллаһ каршында инде ул йокламыйча йөргән кеше булып кына тора. Әлбәттә бу хадисләр уйландыра һәм безгә дәресләр бирә. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямнан бер сорау сорадылар: "Я Расулуллаһ, ураза тотышлардан иң зур әҗер саваплысы кем?" Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ул шул кайсысы Аллаһ Тәгаләне бик күп искә төшерә." Һәм Ибн Кайм рахимуллаһ үзенең Әл-Вабил Сайб китабында әйтә, шулай бу Пәйгамбәрбез хадисенә уңашыла. Гыйбәтләрнең иң яхшысы шул, агар шул гыйбәтләрдә Аллаһ Тәгалә күп искә төшерелсә. Мәсәлән, агар да кеше хаҗга чыгып китә икән, хаҗ кыла икән, һәм анда хаҗ кылганда күп итеп Аллаһны искә төшерә икән, менә аның хаҗы иң күркәм хаҗы. Намазда, намаз укыган вакытта күбрәк итеп Аллаһны искә төшерә икән, күбрәк зикрләр кыла икән, күбрәк аятлар укый икән, аның намазы шул хәтле күркәм яхшы була. Шулай ураза тотканда да, агар да ул дугада булса, агар ул изгелектә булса, агар да Аллаһны искә төшердә булса, менә бу кешенең уразасы әлбәттә иң күркәм ураза. Әлбәттә бер түгел. Шул кешенең уразасы кайсы ул көндезләрен йоклап чыга, төннәрендә уйнап чыга, тегендә йөри, монда йөри, һәм зур аерма шул кеше белән, агар да кеше көндезләрен уразада булып, Коръән укый торган булса, зикр кыла торган булса, Аллаһка дуга кыла торган булса, һәм төннәрендә таравих намазларында озын итеп укый торган булса, әлбәттә Аллаһ каршында бер түгел. Һәм шуңа да кардәшләрем, менә бу аебызны бушка үткәрмик, бу аебызныга ныклап җитди итеп керик. Зур айга кергән кебек, бу аебыз соңгы ай булган кебек. Һәм әйткәнебезчә, шайтан тулысы белән бездән аерылмый, хәтта ул бугага утыртылса да, үзеңне алдаттырма шайтанга.
Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән хадисләренә өметлән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, ничек Бухари һәм Муслим сөннәт җинтыкларында китерелә шушы хадисләр. Кемдә кем Аллаһка иман китергән хәлдә, өметләнгән хәлдә Рамазан айында ураза тотып чыга икән, Аллаһ Тәгаләнең барча гөнаһларын гафу кыла. Кемдә кем иманлы хәлдә һәм өметләнгән хәлдә төнге намазларын укып чыга икән, Аллаһ Тәгаләнең барча гөнаһларын гафу кыла. Кемдә кем иманлы хәлдә һәм өметләнгән хәлдә Кадир кичәсендә Аллаһка гыйбат кылып чыга икән, намазларын укып чыга икән, Аллаһ Тәгаләнең барча гөнаһларын гафу кыла. Менә кардәшләрем, менә шушы Аллаһның вәгъдәсе. Һәм бу вәгъдәсе Аллаһның хак, дөрес. Бу вәгъдәләрен безгә алу кирәк. Аллаһ Тәгалә безгә тәкъдим кыла, Аллаһ Тәгалә безгә бирә. Һәм бер көчсезләнү кирәк түгел, бер ялкынлану кирәк түгел, һәм бер күпсенү дә кирәк түгел. Ни кызганыч, кайбер кардәшләребез таравих намазларында бик тә көчсезләнә. Һәм хәтта бер җүз генә укылган очракта да аларга бик авыр булып күренә. Һәм артка чигенәләр. Таравих намазларын бер көн укыйлар, бер көн калдыралар. Һәм шуннан соң бу кардәш ничек өметләнсен, Аллаһ Тәгаләнең барча гөнаһларын гафу ителсен. Чөнки хадистә китерелә, кемдә кем Рамазан айында төнге намазлар укып чыкса, бер көнне калдырмаса, яри син мәчеткә өлгермәдең ди, ансы ишанда түгел, алса син өйдә укы, төгәл иттереп укы, озын иттереп укы. Алайна түгел, мин укыдым да, булды, санын тутырдым, таравихның санын тутырдым, санга җиттем, булды, миннән төште, булды, гөнаһларым гафу ителде. Алай түгел, Аллаһ карай кирәк түгел мәсьәләгә, алай кирәк түгел Аллаһның гыйбатына. Жаңа ул хадисны без искә төшердек Абу Хурайрадан. Мөмкиндер кеше төне буе намаз укырга мөмкин, ләкин Аллаһ каршында ул төне буе йокламаган кеше кебек кенә була. Шуның өчен дә нинди генә гыйбатны кылмыйк, инде аны иң күркәм халәттә эшләү кирәк. Иң күркәм рәвештә, ничек Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям ул гыйбатларны эшләгән. Иң күркәм рәвештә. Менә карагыз, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям ничек тарафларын укыган. Ничек Гайша анабыз аны хакында бәян кыла. Әйтә, син сорама инде Пәйгамбәрнең намазының озынлыгы хакында, аның күркәмлеге хакында, аны сорама инде син. Ничек ул төннәре буе укып чыккан. Шуның өчен дә Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, Аллаһ Тәгалә безнең аякларыбызны ныгытсын хаклыкка, дөреслеккә, Аллаһка күркәм рәвештә гыйбат кылырга, һәм Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, Аллаһ Тәгалә безгә ныклык бирсен һәм шушы Рамазан аен күркәм рәвештә, Аллаһ Тәгалә теләгән рәвештә үткәреп җибәрергә Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз. Һәм сорыйбыз, Аллаһ Тәгалә безне Рамазанга ирештерсен һәм гөнаһларыбызны гафу итерлек хәлдә Рамазанны үткәреп җибәрергә Аллаһ Тәгалә безгә насыйп әйләсен. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار غفرانك ربنا وإليك المصير. أقم الصلاة.